Сәлем, дуслар! Иң тылсымлы, мөгъҗизаларга тулы ел фасылы хөкем сүрә хәзер. Бар дөнья әйтерсеңлә затлы ап-ак тун ябынган. Агачлар, йорт түбәләре көмеш белән йөгертелгәндәй җем-җем килә. Кыш бар дөньяны сихри матурлыкка күмә. Бу тылсымлы һәм серләргә тулы ел фасылы иң матур бәйрәмнәрнең берсе. Яңа ел белән дә кадерле безгә. Кечесе дә, олысы да иң матур хыялларының яңа елда тормышка ашуын көтә бит. Кышның гаҗәеп гүзәллеге турында язылган шигырьләр дә, башкарылган җырлар да шактый. Менә бүгенге чыгарылышыбызны да без төрле асылташлар белән балкучы аклы галихәсе кыш турында җырлардан төзергә булдык. Араларында инде онытыла барганнары да шактый. Мин, Гүзәл Зиятдинова, сезне кышкы моңнар дөньясына дәшәм. Кеше күңеле табигатьнең һәр чорын тормыш мизгелләре, хатирәләре, уй-хисләре белән чагыштырып бәйләп карый. Мисал өчен, кар бураны. Тормышны аклыкка күмеп, бар борчуларны очырып юк итә ул. Ә тагын кар бураны. Нәкъ менә хәзер куелачак җырдагыча, мәңге үтмәс яшьлекнең тагын бер ялын урлап китә. Безнең өчен мәңге яшь Хәния апа Фәрхи җырлый. Кышның бар яны, ушка алсаң салкыны белән яндырып алучы, ай яктысында асылташлардай җимелдәүче ак карда. Шулай бит. Ә тагын ап-ак карның һәрбер бөртеге безгә бәхет тели шикелле ди Илназ Бах белән Гүзәл Идрисова. Kışlar geldi bayılsın gına, taң aldından siyu yadısı, şılğap aldı bizi ahırısı. Arlar yawa eyde yalsınlar, kışны yemin görüp kalsınlar. Appak karның her bir bürtügü, bizge bәхет тели. Дуслар, ә сез яңа ел төнендә теләр өчен хыял теләкләрегезне уйлап куйдыгызмы әле? Ә безнең сезгә әйтер теләкләребез әзер. Яңа елда сезне бәхет, шатлык, якты хисләр урап алсын. Яңа ел һәрберегезнең өенә иминлек алып килсен, хыялларыгызны тормышка ашырсын. Әйе, еллар агышы хәзер җырлаячак Казан егетләре төркемен берникадәр үзгәртте, тик аларның теләкләре үзгәрешсез кала.
Төнлә белән карлар яуган, яктылыкка дөнья төрөнгән. Шатлык белән, бәхет белән җыр агыла хәзер һәр өйдән. Бәйрәм көтә бүген йөрәкләр, бездән сезгә изге теләкләр. Яңа елда, шатлыкларда, сөенечләр насыйп булсын сезгә, дуслар. Яңа елда, бар җиһанда якты хисләр сезне урап алсын, дуслар. Хәзер күрсәтеләчәк видео әле 90-нчы еллары башында ук төшерелгән. Искитмәле әһәңле җыр, мин ышанам, бүгін дә сезнең күңелегездә сакланадыр. Шамил абый Бариев кызы Айгөл Бариева белән яңа ел җырын башкара. Айыл ишләре, ерсез саф исләрне гомергә бер җепкә бәйләде. Кыйыла аппакар, бу актын ак яткәр, байыннар шаһиде вәгъдәне. Яңа ел кичендә, ак карлар эчендә, адаштык, ахры без адаштык. Сихри ай нурында, мәхәббәт турында, изге вәгъдәләр алмашты. Сихри ай нурында, мәхәббәт турында, изге вәгъдәләр алмашты. Кышның матурлыгы ак карда булса, яңа ел күрке бизәлгән чыршыдыр. Шулай бит, дуслар. Менә шул чыршы янына табын корып, гаиләң, дус туганнар белән җыелышып, бүләкләр бирешеп, яңа елны каршылау. Бәйрәмнең бар асылы шул түгелме соң? Сездә дә елның төп бәйрәменә әзерлек барадыр, ә без эшегезгә бәйрәм рухы өстәп, чираттагы күңелле җырны яңгыратыйк. Якынлаша яңа ел, дулкынлана йөрәкләр, затып кала иске ел, теләк изге теләкләр. Килгән дуслар, туганнар, күмәкләшеп туганнар. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Гомерләр барда, атлыйбыз алга, утырма син бердә моңаеп. Сөенеч, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Ә менә хәзер сезгә тәкъдим ителәчәк клипны куюга, инде онытыла барган җырны кабат искә төшерүем өчен дә, хәзер инде эстрададан читләшкән җырчыны күрә алуыгызга да сөенәчәксез. Җыры «Кар ява» дип атала, ә сәхнәбездә Зөлфия Минһаҗева.
Чираттағы клип та бик күптәннән төшерелгән. Дөресрәге, кышкы голубой огонек кебек кичәдән ул. Аны карагач, ничәнче еллар булуын әйтә алырсыз микән? Айдар Галимовның да шундый яшь чагы. Ярый, ялыктырып тормыйм. Моннан 25 ел элек төшерелгән видеоны күрсәтербез сезгә. Тик, җирнең кайсы вакытта иҗат ителүе аның кадәр үк мөһим икән соң. Рухи хәзинә еллар узган сайын тутыкмый. Киресенчә аның кадере генә арта. Ә сез бу җырны белә идегезме? Qarga basып, bağın яңа yıl килә. Чык саманы каршыларга, я моңаям, я гөләм, я балаклар, я вафарлар, битемә куна берей, иске елдан яңа елга. Koşup yürü, eski yıldan яңа yılga, bağlarda koşup yürü. Дуслар, бер үк клипта берничә җырчының төрле рольләрдә уйнап төшүен ошатасызмы? Әйе икән, чираттагы клип күңелегезгә аеруча хуш киләчәк. Ничә артистны таный алырсыз икән? Матур теләкле җыр, кызыклы сюжет, артистлар уйнавы, булар барысы да Дилә Нигъматуллинаның «Ап-ак карлар» клибында. Бергәләп карыйк. Аны Татарстанның алтын тавышы дип атыйлар. Шул ук вакытта бу исемне республикабызда гына түгел, Россия күләмендә Польша, Германия, Швеция һәм башка чит илләрдә дә беләләр һәм яратып тыңлыйлар. Ә менә татар халкы өчен горурлык ул. Сүзем Филүс Каһиров турында. Филүскә артык мактаулар да, тәкъдим итүләр дә кирәкми. Шулай бит? Үзен тыңлыйк тизрәк. Тәңкә мамы пар яуганда, ак карларга икәү күмелде. Кышкы төннең сихри гүзәллеген, матурлыгын күреп сөенде. Карлар sen gittin baya, dünya gizip seni ezeli, şımır çeşlerime par yava. Parlar yava, yuvaladın sen gittin baya, dünya gizip seni ezeli, şımır çeşlerime par yava.
Әміне шираттағы жыршыдан башка хит парадны төзү һич кенә дә дөрес булмас иде. Дистәләрчә еллар сәхнә тоткан бу жырчы хәзердә татар эстрадасының метрынан санала. Салават Фәтхетдинов билгеле, карлар ява, кушылып җырлагыз. Дуслар, иң изге теләкләр, матур хыяллар белән яңа елны башлауга санаулы гына сәгатьләр калып бара. Бәйрәм табынына әзерләнгән вакытта сезгә дип әзерләнгән бу чыгарылышны кабат-кабат карап чыгаласыз. Яңа елны матур җырлар, күтәренке кәеф белән башлыйк. Әмин Гүзәл Зиятдинова һәм безнең Татарстан Юз төркеме сезгә сәламәтлек, гаиләгезгә иминлек, бар дөньяга тынычлык, һәрберегезгә бәхет теләп калабыз. Яңа елда яңа очрашуларга кадәр сау булыгыз, сагынып торыгыз.